Шираттагы кытлау хатын Ульяновск шәһәренә очрабыз. Бүген үзенең матур туган көнен Бахтиевка авылында туып үскән якташыбыз Каратаев Кадим Рәшит улы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән Мәскәү өлкәсеннән гаилә дуслары Гөлшат һәм Рифкат бала оныклары белән котлыйлар. Кадим дустыбыз белән безне иң матур гомер хатирәләре, Ширамда аунап үскән балачак еллары бәйли. Кара-каршы өйләрдә күршеләр булып үскән якын дуслар бит без. Иртә белән чыгып китсәк, чакырып алгач кына өйгә керә торган бик матур чаклар иде бит ул. Хәзер байтак еллар узып, барыбыз да ылыгаеп, үз мәшәкатьләре белән кайнасак та, без бер-беребезне онытмыйбыз. Араларда булган чакрымнар да безнең дуслык мөнәсәбәтләрен суыта алмадылар. Кадим, син безнең чын дустыбыз, сабыр да, гадел дә син. Төпле киңәшләреңне сораган чакта кызганмый бирүче дустыбыз. Син барысына да тырышасың ярдәм итәргә, булышасың. Туган көнеңдә әйтәсе килә, син, Кадим, әти-әниеңнең горурлыгы булган акыллы уллары. Син әти-әниеңне хөрмәт итеп, аларның олы дәрәҗәләрен белеп, гел алар хакында уйлап, ярдәм итеп яшисең. Шушы матур тәрбияң белән син балаларыңа да олы үрнәк. Син ярата белүче, тугрылыклы тормыш иптәше. Кадерле әти, яраткан бабакай һәм ышанычлы дус та булдың. Илмир аңда синең ышанычлы җан юлдашың. Кайчан күрешмәек, сез янәшәдә булсагыз, күңелле дә, әллә ничек тыныч та. Сез балаларыгызны матур итеп тәрбияләп, барысына да югары белем биреп, олы тормыш юлына бастырдыгыз. Бик зур рәхмәт сиңа олыны олы иткән өчен. Авылга кайткан сайын, безнең әти-әниләрнең хәлләрен кереп белгән өчен, аларга булышканың, хөрмәт иткәнең өчен. Безнең син олы горурлыгыбыз һәм балаларыбызның үзара аралашуына да без бик шат. Кадерле дустыбыз, сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Телибез сиңа исәнлек, саулык, гаилә бәхете, тормыш иптәшең Илмира белән тигез гомер, балаларыңның, оныкларыңның изгелеген күрергә Ходаем насыйп итсен. 100 сум акчаң булганчы, таянырдай дус булсын. Күңелең матур хисләр белән, ышаныч белән тулсын. Biz бәхетле, күркәм дустым, кадимыбыз булганга. Бүген бәйрәм бу дөньяга шушы көндә туганга. Ни телиек бәйрәмеңдә, сәламәтлек әлбәттә. Авырлыклар урнашмасын синең йомшак йөрәктә. Гаиләңдә тынычлык булсын, эш юлыңда уңышлар, килмәсеннәр яннарыңа әче кайгы, борчулар. Дуслык дигән хисебезнең гомере озын булсын. Алдагы җырны тыңлагач, күңелең бәхеткә чумсын. Хөрмәтле Кадим Рәшитович, матур туган көнегез белән без дә дусларыгызга кушылып котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Жиңел түгел тормыш куласа, нишләр идем яннарында дустар булмаса. Көннәрендә нурлы кояш телендә айым, җилдә җиркән көчле җиркән син ул дускаем. Дустар була ул тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дустардан уңа. Сандысыкка карау сүкми үзгәрми тәсел, дусты булып көчле булу нәк безнең тәселе. Байлык бәйләми маллар, кайгы шатлыкны бүлешеп тартылган җаннар. Күп җибәгдә бирешмәдек, без бит иратылар. Кылыч як балкан булабыз, кагылса ядылар. Дустар була бу тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дустардан уңа. Чын дуслыкка кырау сүкми үзгәрми тәсел, дусты булып көчле булу нәк безнең тәселе.
Ölürge ezer bul sen dostun için. Dostlar